Бездә бүген кунакта Финляндия, бәлки мин дөрес әйтмәм, ләкин мин аны һәрвакыт шулай әйтәм үзем өчен һәм дуслар өчен. Финляндия татар җәмгыятенең имамы, Россиядән Финляндиягә 11 ел элек күченеп киткән һәм хәзерге вакытта Хельсинкида яшәүче безнең милләттәшебез Рамил хәзрәт Беляев. Мәхәллә, ягъни үзидарә. Татар мөселманнарының үзидарәсе бармы? Ләкин ул, беләсезме, әле без ике мәхәллә турында сүз алып барабыз. Берсе, әгәр дә мәхәллә булса, оешма булар. Икенче, Финляндиядәге мәхәлләнең системасы ул әгъзалык мәсьәләсе. Димәк, мисал өчен, Совет Советский районында яки Московский районында бер була мәхәллә, аның бар әгъзалары, мәсәлән, бер 5000 кеше, менә ул шул әгъзалар белән генә эш итүче бер мәхәллә турында әле сөйләшергә кирәк. Ә ул 5000 кеше акча түлиме анда әгъза Юк, булу мин өчен? әле бу мисал өчен генә китердем. Әле, мәсәлән, әгәр алсак Финляндия турында, ул бар Финляндия ислам җәмәгате, аның рәсми исеме шулай аның. Без инде аны күбрәк йөртәбез Финляндия татарлар, татар мөселман җәмәгате дип йөртәбез, ләкин рәсми исеме аның Финляндия ислам җәмәгате. Менә аның 600 гә якын әгъзасы бар. Менә шул әгъзалары белән генә эш итүче бер мәхәллә ул. Әлбәттә, әгәр дә әгъзалык мәсьәләсе булса, мәхәллә ул әгъзаларына дини һәм милли игътибарны күп күбрәк бирә ала. Ни өчен әүвәлрәк Россиядән имам чакырылмаган, чөнки монда имамнар булмаган. 70 ел атеизм Советлар Союзы вакытында имамнар Чикләр дә ябык булган. Чикләр дә ябык һәм имамнарның да монда әз булу, әлбәттә, тәрбияләнгәннәр бит инде Бохарада теге Мир Арабта. Миннән әүвәлге имам Абдурахман Коя белән бергә утырдык. Миңа бирделәр шундый бер кәгазь. Ул кәгазьдә минем вазифаларым язылган иде. Анда 52 пункт бар иде. Нәрсә эшләргә тиеш Финляндиядәге имам. Ә вәгазьләр нинди телдә укыла? Вәгазьләр, менә бу безнең горурлыгыбыз, моны әйтеп була горурланып та. Безнең Финляндиядә татарлар барлыкка килгәннән бирле бүгенгесе көнгә кадәр татар телендә генә вәгазьләр сөйләнә. Сезгә башка мөселманнар кушыламы җомга намазларына? Әлбәттә, кушылалар. Фин татарлары Коръәнне нинди телдә өйрәнә? Төркиядә чыккан Коръән өйрәнәләрме? Төрек Коръәнен өйрәнәләрме? Һәм шундый проблема бар, менә Шәйх Батулланың Коръән тәфсирен нидә, латиницада чыгару ни бармы ихтыяҗы? Мин сезне беләсең, бер нәрсә әйтер идем. Димәк, татар телендәге тәрҗемә кылган Коръәнне укыган һәм аңлаган кеше сирәк. Чөнки безнең татар яшьләребездә, безнең әйтәм дим, монда Россиядәге татар яшьләребездә, әгәр дә ул телне укысалар, аларга бик авыр аңларга. Шуңа күрә күп кеше, мин уйлыйм, Коръәннең мәгънәләрен рус теле аша тырыша аңларга. Чөнки рус теле аша күп җиңелрәк аңларга. Ә Финляндиядә? Финляндиядә ул фин теле. Димәк, күп тизрәк син аңлыйсың аны фин теле яки инглиз теле аша. Безнең беренче Коръәннең тәрҗемәсе фин теленә булды 1943 елда. Тамбереда яшәүче Зиннәтулла Ахсән Бүре дигән кеше үз акчасына бер тәрҗемәчене яллап, ул тәрҗемәчегә зарплаталарын түләп, Коръәнне инглиз теленнән фин теленә тәрҗемә кылдырткан иде һәм бүгенге көндә ул иң яхшы тәрҗемә дип санала. Чөнки ул кеше, тәрҗемә кылган кеше, бу лютеран чиркәвенең тәрҗемә бүлегендә эшләгән кеше. Практикада поп кеше тәрҗемә кылган Коръәнне. Аннары соң бүгенге көндә Коръәннең инде өч-дүрт төрле тәрҗемәләре чыкты. Әле тагын да бер-ике тәрҗемә киләчәк дип күрәбез инде аларны. Финчә. Финчә. Әле тулы гарәп теленнән финчәгә тәрҗемә кылалар. Шуңа күрә, әгәр дә безнең яшьләребез теләсәләр Коръәнне аңларга, алар ул финчәсен алалар, укый да шуннан аларны аңлыйлар.